Әзірме? Иә. Әйді башлыбыз. Мен аны шул қадар яраттым. Yok, мен қотырақ. Юк. Ләкин ул бик тиздән безнең арабыздан китеп барачак. Бізге ең мұқтаж болған вақытта. Ул китә, ә хатирәләр кала. Алар гына булса да безнең күңелне бераз җылытып торсын иде. Чулпан, миңа бик авыр. Үзең эфирны башлайлы. Башлыйбыз. Нишесен Динар? Фотографиялар карыйм. Мен шундый сагыначакмын. Ярар инде Динар, ул бит гомерлеккә китмәде. Менә күрерсең, ул бик тиздән килеп, безне бәхетле итәчәк. Ярар җиттең депрессиягә бирелергә. Чулпан, бар кит әле. Кешеше миңа җәй белән саулашырга билмисең. Ә син менә миңа җиңелде белисеңме? Миңа да бик авыр. Ләкин мин җәйнең соңгы атналарында позитив сакларга тырышам. Син менә яхшы киев өчен бер нәрсә эшләсәң иде. Тик, ә мин беләм нәрсә эшләргә. Син бит кыз кеше. Ә кыз кешеләр нәрсә ярата? Нәрсә? Әлбәттә, мода. Син мине шопингка алып барасыңмы? Юк, тагы да яхшырак. Видеоязма күрсәтәм. Сәлем дуслар, біз Volga Fashion Week вакыйгасында һәм биредә Россиянең төрле дизайнерлары үз кием коллекцияларын тәкъдим итә. Бу мода дөньясының якты һәм мөһим вакыйгасы быел төп мәйданчык итеп Акбарс Ретро Cars сайланган. Атналыкның кульминациясе биредә үтүче дефиле. Сегодня вас ждет более 20 дизайнеров, более 20 коллекций от дизайнеров из Новосибирска, из Волгограда, из Казани. И 3 из них мы выберем. Наше почетное жюри определит 3 лучших, и они будут участвовать в профессиональной неделе моды Volga Fashion Week в Москве в октябре. Показга кадәр очрашулар һәм экспертлар белән әңгәмәләр узды. Бу ел оештыручылар төп тема буларак ясалма интеллектны һәм аның иҗади процессларга йогынтысын сайлаганнар. Надо сказать, что искусственный интеллект сам по себе ничего не создаст. И искусственный интеллект не заменит людей. Заменит человек и профессионал, владеющий этими инструментами. Поэтому наша задача помочь нашим участникам, нашим дизайнерам стать более эффективными, стать более продуктивными и делать более качественные коллекции. И в этом мы поможем тоже. Иске традициялар һәм яңа перспективалар бу тагын бер көн кадагындагы тема. Сүз Россия халыклары киемнәренә хас булган традицион мотивлар һәм стильләрнең заманча модада ничек үзгәрүе, ни өчен алар актуаль булуы һәм яшь дизайнерларның аларны үз иҗатында ничек куллана алуы турында бара. Российские дизайнеры в целом, примерно в последние 5 лет начали очень активно использовать разнообразные региональные узоры, как свои этнические, так и других этносов, то есть идет такая перекличка. Я могу сказать, что я очень радуюсь тому, что начали использовать больше русских народных вариантов, то есть не только вот привычный нам сарафан-кокошник. Я вижу, как появляется мезень, как появляются разнообразные региональные кружева, причем уже не только вологодские, которые знают все, но, например, елецкое кружево, крестецкая строчка, то есть не столь очевидные промыслы. Традиция – это не обязательно копирование чего-то из витрины этнографического музея. Традиция – это не значит, что вы что-то снимаете до стежка. Иногда использование традиции – это использование каких-то цветовых сочетаний, характерных для этой традиции. Иногда это переосмысление узора, не воспроизводство его прямо тютелька в тютельку из учебника, а именно какой-то новый к нему подход и художественная работа с ним. Иногда использование традиции – это вообще использование традиционного кроя, например, в современных материалах, с современными видами отделки или без отделки вообще, но при этом это использование каких-то, допустим, характерных элементов, тем более, что современный крой и традиционный крой, они во многом совпадают, и идеи одежды оверсайз, и идеи одежды с минимумом швов и простым геометрическим кроем, и идеи безотходного кроя, что сейчас очень популярно в условиях осознанного потребления, осознанного подхода к использованию текстиля. Оңлы куллану идеясы соңгы елларда актуаль булып тора. Табигатькә күпме мөмкин аз зыян китереп киемгә икенче тормыш бирү. Мәсәлән, Светлана Шпадрева коллекциясендә бу идея бик киң таралган.
антропоцен. Так назвали нашу эпоху потребления. И в своей коллекции я хочу обратить внимание людей на осознанное потребление, на осознанные покупки. Я развиваю такое направление апсайклинг. Это трансформация одежды в новую одежду. Я трансформирую мужские пиджаки, которые не распродаются в магазинах, попадают на склады, на свалки в итоге. Я даю им шанс на жизнь в женском гардеробе. Biride bollar için kolleksiyalarda təqdim etilgan hamına şunday yer şiver kızlar bugün şun modeller rolünde. Девочки, расскажите мне, какой должна быть модель? Вот что мне сделать, чтобы как вы участвовать в модном показе? Красивой, с ровной спиной и осанкой, чтобы не задавала лишних вопросов и не крылялась на камеру. Ага. Лишний вопрослар, kerakmagan so'rovlar berishga yoramaydi. Meni model bo'lib olmaslar oxirisi. А как правильно ходить? Вы мне В полоску вот так. полоску это как? Вот я туда по линии. Давайте попробуем вместе, впятером. Ага. Ага. И дальше поворот, да, назад. Как поворачиваться? Ногу вот так назад. Назад. Оп. И пошли снова по полу. И дальше. Да, и потом опять так Оп. и в стойку. И в стойку. Volga Fashion Show yuqori darajada o'tdi. Bugungi jingushiga Moskvada o'ңышлар tilab qolamiz. Менә Динар видеосыма карагач, кәефләр күтәрелде, дөнья да яктырды. Білмеймін инде Чулпан, ничек сен мындай вакытларда күтәренке кәеф белән йөрисең, елмаясың. Татар халкы менә булай дип. Җәйне ничек озатасың? Икенче елга да ул шулай килә. Ишеткәнең бармы? Татар халкы синме инде ул? Бәйләмәле сезләргә Динар. Шуны әйтәм. Менә без син белән моңсынып утыру урынына хәзер җәйгә рәхмәт әйтеп, аны мотор итеп озатырга тиеш. Балалар һәм иҗат булган җирдә һәр вакытта яхшы киеп бар. Киттек минем белән. Киттек. Сәлам егетләр һәм кызлар. Балачак җыры концертлары дәвам итә. Ә без бүген Лаюш районына килдек. Концертның ничек узганын хәзер өзегез күрерсез. Шаян ТВ телеканалы тарафыннан уздырылучы балачак җыры концертлары хәтта җәендә тукталып тормый. Бу ел исә яшь җырчыларыбыз Йолдызлы базасында урнашкан Сәләт шәхес аланы сәлкешләре алдында чыгыш ясады. Җәй эчендә бу безнең 7нче концертыбыз. 6 концертны без июнь айында биргән идек. Менә бүген яисә Сәләткә килдек. Балалар бик яратып кабул итәләр. Сәләт бит инде ул нәкъ безнең шикелле, Шаян ТВ шикелле максатыбыз безнең бер. Татар балаларын, гомумән бөтен балаларны татар теленә өйрәтергә һәм татар мөхитен булдырып, татарча балаларны татар тәрбиясе биреп үстерү, шәхес булып үстерү. Шуннан да биредә балалар өчен туган телгә мәхәббәт уяту төп урын алып тора. Нәкъ менә шуңа күрә балачак җыры концертлары тамашачылар өчен генә түгел, чыгыш ясаучы балалар өчен дә көтеп алынган чара булып тора. Алар биредә туган телдә рәхәтләнеп аралашалар, чыгыш ясыйлар һәм үзләренең сәләтләрен үстерәләр. Мин бүген балачак җыры фестивалендә катнаштым, 2 җыр җырладым. Балачак җыры миңа бик күп эмоцияләр, опыт һәм яңа дуслар бирә әлбәттә. Бүгенге тамашачы ул бит инде Сәләт балалары. Алар шунда бик энергетик безне кабул иттеләр, бик җылы кабул иттеләр, энергия бирделәр.
тамашачыга һәм безгә бу җыр бик хуш килде. Сәйлән фестивале җиңүчеләре концертка килүчеләрне Балачак җыры фестивале аша таныш булган җырлар белән сөендерде. Ә балалар яшьтәшләрен бик яратып тыңлады. Ә бу чиратында татар җырларына кызыксыну бар дигән сүз. Җырчыларны, бөтен балалар ничек биегәннәрне, безнең балалар, сәлкешләр бик каты кул чаптылар һәм бик хөрмәт итеп каршыладылар. Концертлар татар телендә үткәрелгән, татар җырлары белән үткәрелгән балаларга бик ошый, аларның күңелләрен җылы китерә һәм шулай ул татар телендә безгә өйрәнергә булыша. Балалар өчен концерт программасыннан тыш махсус интерактивлар да әзерләнгән иде. Иң тапкыр һәм җитез тамашачылар Шаян ТВ телеканалыннан махсус бүләкләр алырга да өлгерде. Кыскасы, уеннар, җыр бийләрдән торган концерт һәр кемнең дә күңеленә аеруча хуш килде. Миңа бу концерт бик ошады, анда бик ихласлы җырлар иде. Менә мин теләр идем, бөтен кешеләр дә шундый әйбәт, шундый матур, шундый иҗатлы концертны карарга, аларга да киңәш итер идем. Концертка килгән һәр кем шигырь, җыр биюләрдән ләззәт алып, рәхәтләнеп уйнап, Шаян ТВ телеканалы аша таныш булган яраткан геройлары белән күрешеп, чын күңелдән ял итте. Димәк, чара уңышлы узды дигән сүз. Бүгенге концерт тәмамланды, ләкин ул әле соңгысы түгел. Тагын киләбезме? Киләбез! Динар, сиңа тагын нәрсә булды инде? Җәйгә рәхмәт итәргә уйлаган идем. Бөтен матур мизгелләр күз алдыма килеп басты. Динар, булай булмый. Без син белән бүген терапия узабыз. Чөнки синдә югалган җәй синдромы. Менә беләсеңме психологлар нәрсә дип? Синең күңелеңә якын булган әйберне җибәргәннән соң, синдә җиңеллек калырга тиеш. Алайса, алга атлау бик авыр булачак. Тек, шуннан нәрсә? Димәк, җәй безгә биргән эмоцияларны без озынайтырга тиеш. Менә психологтан беренче киңәш. Синнәнме? Син монда миннән кулабрак күрәсеңме соң? Әлбәттә миннән инде. Тыңла. Көзгә дөрес керер өчен син җәйне озынайтырга тиеш. Ягъни, эшкә башка төрле маршрут белән барып, төшке ашны да башка урында аша. Һәм шулай итеп, синең баш миең гадәти генә көнне дә чын уикенд кебек кабул итәчәк. Син минем баш миемне шундый акылсыз дип уйлыйсыңмы әллә? Әйдә видеозыма карыйк, аның файдасы күбрәк булыр. Карыйбыз. Укытучылар булган җирдә һәр вакытта да яңа белем, үсеш, ынтылыш һәм әлбәттә инде уен көлке. Нәкъ бүгенге чарабыз кебек үтте. Күптән түгел Казаныбызда Рөстәм Миннеханов һәм Минтимер Шәймиев катнашу белән ел саен үткәрелә торган мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең Республика август киңәшмәсе узды. Республикабызның барлык шәһәр һәм район белгечләре Казанның Башир Рәмиев исемендәге IT паркта җыелды. Әлеге елның төп темасы белем бирү дәрәҗәсе, аның бурычлары, күрсәткечләре. Шулай ук быел илебездә мәгариф өлкәсенә аеруча игътибар биреләчәген искәртеп үттеләр. Дөресен әйтергә кирәк, безнең киләчәгебез ул балалар. Балаларга нинди тәрбия һәм нинди һөнәрлеккә өйрәтәбез. Шул безнең киләчәгебез. Бүгенге көндә дөнья шундый бит инде, яңалыкка омтылыш һәм инде виртуальныйга барлыкка барып килә. Монда аларны икесен берләштерелгән, элеккедә онытылмаган һәм инде яңалыкка омтылышта бик олы. Укытучыларның көтеп алынган чарасы һәм уку елы алдыннан үзе күрешү, яңа проектлар белән бүлешү. Без үз чиратыбызда Балай Сити балалар бакчалары исеменнән бик кызыклы проектны тәкъдим итәбез. Акыллы уеннар дип аталучы өстәл уеннары проекты программасы. Бу балалар бакчалары өчен татар теленә мәхәббәт уяту өчен, татар телен үстерү өчен эшләнгән проект. Бу туган телне саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә рәисебез Рөстәм Нургалиевич ярдәме белән эшләнгән проект быел Татарстаныбызның 100 балалар бакчасы йөзәр шушындай искиткеч кирәкле, файдалы, акыллы уеннарны алачак, кабул итәчәк һәм балалар белән уйнаячак. Һәм безнең өметебез менә шушы уен аша баланы кызыксындырып, туган телгә мәхәббәт уяту һәм менә аларның туган
til dərəcəsini üstürü, həm fikir yürütü dərəcəsini üstürü. Selam kızlar, biraz silip gittik. Selam kaylardan siz bulasınız. İsəmisiz, biz Arşa rayonundan geldik. Biz Arşa Balalar Sənət Məktəbində oxuyubuz. Həm bugün bizning biz özümüzün kolleksiyamızı Respublikaga ko'rsatirga keldik. Aha, mine ben şunu matur kulmaklar. O'zingiz tigaysizmi? O'zimiz tigamiz, o'zimiz ornamentlarini yasab, bo'yaymiz. Mana shu shunday matur kulmaklarni yasaw ko'pmi vaqtni oladi? Avvarmi ol? Mana shu bir matur kulmakka necha kun yoki necha oy talab etiladi? Biz bu kulmaklarni bek uzoq yasadik. Shunga ko'ra bir 2 oymi shunda. 2 oy, aha. U bek avvar. Chunki biz uni o'zimiz tigamiz, onları o'zimiz bizimiz. Butunisi bizning qo'llar bilan yasalgan. Plenar o'tirish boshlangancha IT Park foyasida ko'rgazma uyushtirilgan edi. Birida bolalar bog'chalari, maktablar uchun metodik ishlanmalar, kerak-yaroqlar taqdim etdilar. Tatarcha istil o'yinlari, turli qo'l ishlari, milliy qo'rshoqlar, bular borasida bolalar uchun. Bizning yaratgan Shoyan TV kanalida yangi buun bilan birga otlayib, ham aliga ko'rgazmada Shoyan rassam, Shoyan sonlar, Shoyan alifba deb ismlangan topshiriqlarni taqdim etdi. Naqna aliga 20 tematik seriyalar yordamida bolalar rasm yasarga o'rganadi. Ali ul g'ina da tugul, Tataristonimizning turli millatlarning g'arib odatlari, kiyimlari bilan tanishuv mumkinligi da bor. Ko'rgazma bilan Rustam Minixanov o'zida tanishib ketdi. Gelecekte Tuğan Televizyonu'nun yazmışım motor ümit etip burası biz kilebeyken elbette biz balalar birleştirerek ettik. Şuna göre bizden komisyonumuz şenliginde bizi bile tilekteş hem birge işletirgen partnerlarız bu uçurakta Shoyan kanalı bizden o alıştırgısız bizden hizmetteşimiz, ipteşimiz, dostumuz diye aytayım. Şuna göre bizden bir neçe şunday motor proyektlarımız barlıkka keldi. Hem ul proyektlarga televizor qarovchilarning bolalarning ularning atiyanilarning munosabati bek jilli ham bek keraksinalar, bek qiziqsinalar. Shunga ko'ra almana сөйләшкән vaqtda üstəmə yangi fikrlar izlaymiz. Bo'lgan proyektlarni kengroq tomoshabinlarga, tinglovchi qarovchilarga yetkazib uchun üstəmə choralar izlaymiz. Shunga ko'ra Yaşasın Shoyan TV. Ondan başqa bizning balalarimizning Tuğan televizyon keləcəyini görüb ümitli olmasıydı. Menimcha bizning bolalarda u kelajak. Hamida biz bolalarga milliy kuylarin, xalq kuylarin o'rgatirga tiysh. Chunki ular kelajakda o'z bolalarini o'qitashaqlar. Hamida bizning shuning uchun bizning millat saqlana, bizning nasl saqlana. Hamida mening uchun u tip maqsad. Men bolalar bilan 15 yil ishlayman. Hamida u mening ish tugul, u mening har kun dunyam. Chunki bolalar bilan ishlash u shundan da bek zo'r baxt. Ularga muzika dunyosini ko'rsatirga, san'at dunyosini ko'rsatirga, ularni sahnaga chiqaruv hamda u bek kerakli ham foydali ish. Biz Tübenkama munisipal rayonundan keldik. Tatar halkının milli bizeklerine negizlenip, yine şuşa kullanma materyallardan onun tüp negizi bu fetr. Yine şuşunday motor broşlar yasayız. Yine şuşa motor bizeklerini Tatar halkının gömümeyi alarının bizekleri bik motor. Popülerleştirası kelek, taratası kelek, halk arasında kübrek, ne şuşunday motor etip yürüsünler, kalfaklar kiyip, bizekler bilen, broşlar bilen. Şu maksatı mene şuğuna. Yaxşı, men de yasab qarasam bo'lar mikan menim? Ayda güzel, men de yasab qarashaqman. Men narsadan boshlarga kerak, narsa ishlarga kerak. Qaysi sizga bek noqoshadi? Unda bitirisi shunday motor. Namasi menga taqdim etdilarmi ularga? Aydagiz namasini olib qaraylik. Aydagiz. Аның астындағы основасы, мынабыздан аласыз.
Пленар утырыш залында 2000-ге якын кеше чакырылган иде. Россиянең мәгърифәт министры Сергей Кравцов онлайн рәвештә мөрәҗәгать юллады. Ул яңа уку елында үз көченә керәчәк стандартлар турында сөйләп узды һәм укытучы һөнәренең әһәмияте турында ассызыклады. Безнең республика бик шундый җанлы һәм без җырлыйбыз да, без биебез дә һәм менә күренеп тора ничек балалар һәм укытучылар яратып эшләр үзләренең эшләрен. Һәм менә бүгенге бу күргәзмә күрсәтә ничек без яратабыз үз телебезне, үз халкыбызны, үз традицияларыбызны. Берәр мәгънәлерәк киңәш юкмы психологның? Куркыныч ябырыштарга. Мәгънәлерәк дидем шулпан. Менә кара. Сиңа куркыныч, ләкин шул ук вакытта позитив эмоциялар белән торган ябырыштар кирәк. Мәсәлән, күп кеше алдында җырлау, парашюттан сикерү, яисә үзеңне сәфәргә чыгып китү. Миңа позитив эмоция кирәк булса, мин туңдырма аша алам. Соң бит инде ул туңдырма көзгә кадәр онытылачак. Менә бу эмоциялар бер синең белән була. Юк, миңа бу план ошамый. Җәй башына яңадан кайтып булса... Киттек Сабантуйга. Тик күрәсеңме шулпан? Яфраклар сарая башлаганда нинди Сабантуй булсын инде? Миңа ышанмасаң, Зилегә ышанырсың. Карыйбыз. Сәлам дуслар, быел Роберт Миңнуллинның тууына 75 яшь. Әлеге зур юбилейга багышлап Татарстаныбызда төрле чаралар уза. Бүген дә без шуларның берсендә. Сабантуй журналы уздыра торган Роберт Миңнуллинга багышланган Сабантуйда. Сабантуй журналының август саны тулысынча шагыйрыбыз Роберт Миңнуллинга багышланган. Моннан кала журнал редакциясе бөек шәхеснең иҗатына тугры булганнарны Татмедиа скверында җыйды. Монда теләгән һәрбер кеше журнал белән танышып, шагыйрьнең гаиләсе белән аралашып, күңел ача алды. Нәниләр өчен күп төрле уеннар да каралган. Словатиклар һәм батыр егетләр төркеме Роберт Миңнуллинның сүзләренә язылган җырларны башкардылар. Дуслар, менә мин әлеге бәйрәмдә дә Шаян ТВның якын дусларым Батыр егетләр группасын таптым. Егетләр, кайфлар ничек? Бүген бәйрәмдә нинди җыр башкарачаксыз? Кайфлар шәп. Бүген без ансамбль белән Роберт Миңнуллинның җыры Сабантуй бүген без дә җырлыйбыз. Сабантуй журналы бәйрәм алдыннан социаль шелтәрләрдә Миңнуллинны укыйбыз дигән флешмоб башлап җибәрде. Аның җиңүчеләрен Татмедианың генераль директоры Шамил Садыков һәм шагыйрьнең кызы Таңсылу Сабирова бүләкләделәр. Роберт Миңнуллин бит инде күп кырлы диекмесең. Аның менә әниләр турында шигырьләре, җырлары, бик матур җырлар бар, күңелне тутыра торган. Шулай ук балалар шигырьләре бик күп аның. Менә аның Гөлнар дибез инде без ул шигырьне малайлар бәйрәме дигән җыр. Шулай ук Эникеш кирәк миңа дигән бик күңелле шигыре бар аның. Бик яратабыз инде. Син һаман сер дигән менә бик мәхәббәт турында шигыре бар, бик матур. Гомумән балалар өчен дә, зурлар өчен дә бик күп матур шигырьләре. Без кичкенә вакыттан инде аның иҗаты белән бик таныш. Мәктәптә укыганда бик күп шигырьләрен ятлыйдыр, җырларын җырлыйдыр. Бигрәк тәген яратырга кирәк дигән җырын бик яратып башкарадыр. Шуңа күрә үсә үзбезәни булгач, балаларда да аның иҗатына карата мәхәббәт тәрбиялесе килде. Балалар хәзер күбесенчә дөресен әйтергә кирәк, рус теленә таба тартылалар, бөтен җир, социаль төрләр бөтенесе дә рус булгач, бала минемчә татар мөхитендә тәрбияләнергә, татар шагыйрьләренең иҗатын белергә, шигырьләрен өйрәнергә тиештер дип саныйм. Бәйрәм җырларга һәм төрле уеннарга бай иде. Моннан тыш Сабантуйда татар эстрадасының яклы йолдызлары да чыгыш ясады. Беренчеләрдән булып, кунакларны Дилә Нигъмәтуллина сәламләде. Әдәбиятка гашыйк булганнарны җыйды Сабантуй. Менә бит, шул кирәк булган миңа. Сабантуйга барып кайткач, күңелем дә ачылып китте. Күрәсеңме, Динар? Җәйнең бары тик җылы көннәренә кайтарып булмый. Ә инде дуслар белән очрашуларны, без яраткан вакыйгаларны, эмоцияларны теләсә кайсы вакытта тудырып була. Иң мөһиме җәй күңелле булырга тиеш. Килешәм. Дуслар, җәй бетә дип моңаймагыз. Иң күңелле көннәр әле алда. Дуслар, бүгенгә безне саубулашабыз. Хуш-хуш. Хуш-хуш.
футбол уйнамағаны. Күпләр әйтә, үткән имеш, туп тибешу заманы. Малайлар кулында хәзер смартфон, гаджет имеш. Малайларны кызыктырмай, имеш хәзер туп тибеш. Ялгыш шалар. Безнең әти футбол белән саташкан. Бер матчны калдырмый ул. Безнең Рубин катнашкан. Барган сайын үзе белән Гөлминә дә йөртә. Рубин җанатарлары без горурлан дип әйтә. Ничек горурланмыйсың ди? Горурланам. Чөнки ул ярышларда җиңеп чыга. Безнең Рубин чемпион.